Бүген яшьлүсән ЗАГС бүлегенә килдек. Гаилә корырга да түгел, аерылышырга да түгел тәвәккәл. Баш белгеч Ләйлә Хәбировна белән танышабыз бүген якынларда. Безнең Ләйләбез узак еллар бирегә ул яшьләрнең никахын рәсмиләштерә. Ләйлә янына бала туу турындагы таныкны алырга килүчеләр дә бик күп. Әйбәт кенә килеп җиттегезме? Әйбәт. Бүгенге көндә популяр исемнәр Тимур, Матвей, Алиса, Мирон, Полина. Сирәк исемнәрдән килгәндә Сылу, бик кызык исем, Айлана, Айсель, Вильям, Рэм, Ленар кебек исемнәр бик сирәк бирелә торган. Күп парларны рәсмиләштерүче кеше буларак шунысында сорыйк әле Ләйлә синнән. Үзең ирең белән кайда, ничек таныштың? Автобус тукташында танышып йөрдек тә инде, шулай. Без озакта тормадык инде, август аенда таныштык, февральдә инде өйләнештек тә. Гаилә коручы яшьләргә теләкләрегез? Сез икегез бер матур җир бер төсле. Син сүзләрең булсаң, ул кие, балкытыгыз якты кояш итеп, язмыш бүләк иткән сөенә.